Hayırlı gün muhterem тамашачыларыбыз, эфирдә безнең кунак рубрикасының чираттагы чыгарылышы һәм минем бүгенге әңгәмәдәшем район ЮХИДИ бүлеге начальнигы Рамис Шакуров. Хайырлы көн, Рамис Расихович. Хайырлы көннәр. Рамис Расихович, җәйге каникуллар җитте. Шушы вакытта балалар күпчелек вакытларын урамда үткәрәләр. Ата-аналарга шушы уңайдан нинди киңәшләр бирер идегез? Җәй җитү белән безнең балалар көне буе дияргә кирәк инде юлда йөриләр, һәм инде балалар җәяүлеләр, велосипедта йөриләр. Хәзерге вакытта безнең еш күренә башладылар. Төрле скутерлар, мопедлар, питбайк дип әйтәбез бит инде, мотоциклның бер төре, спортивный узышларда катнаша торган мотоциклның бер төре. Һәм шулай электрический самокатлар. Мин инде сорарым ата-аналарга бик тә бу вакытта балалар белән эшәп барырга, аларга аңлатырга, юлда йөрү кагыйдәләрен бозмаска, велосипедта юлда йөрмәскә, машина йөртүчеләргә, пешеходный переходларда дип бит инде җәяүле чыга торган урыннарда игътибарлы булырга. Балалар басып тора торган машина артыннан килеп чыгарга мөмкиннәр, өй артларыннан килеп чыгарга мөмкиннәр, агач арасыннан дирәк кирәк, төрле урыннан килеп чыгарга мөмкиннәр. Инде шуңа күрә барсына да игътибарлы булырга, ата-аналарга да, машина йөртүчеләргә дә. Гомумән балалар катнашында юл транспорт һәлакәтләре еш буламы? Былтыр безнең Чирмешән районы юлларында балалар катнашы белән 4 транспорт юл һәлакәте теркәлде. 4 бала тән җәрәхәтләре алды. Моның 3 бала машинада пассажир булсалар, бер бала безнең питбайк мотоциклы белән автобуска килеп бәрелеп төрле тән җәрәхәтләре алды. Агымдагы елда балалар катнашы белән юл һәлакәтләре теркәлмәде. Сезгә еш кына рейдларда үткәрергә туры килә. Шушы вакытта машина йөртүчеләр һәм җәяүлеләр нинди юл йөрү кагыйдәләрен ешрак бозалар? Үткәрелгән рейдлар вакытында безнең инде иң еш очрый торган юлда йөрү кагыйдәләре бозу, ул инде күркенсезлек кайышларын такмау, шулай ук страховкалар булмау, шулай ук балаларны креслосыз дип бит инде йөртү очраклары. Бигрәк тә инде район юлларында исерек килеш, рульгә утыру очраклары еш булгалый. Агымдагы елда безнең ГАИ хезмәткәрләре белән 20 машина йөртүче тоткарланды. Шулай ук алар штрафтан да курыкмыйлар, авариядан да курыкмыйлар, беренчедән курыкмыйлар. Исерек килеш, рульгә утырып чыгып китәләр, ярак зур юлларга чыгалар. Шулай инде машина йөртү таныклыгыннан мәхрүм ителгәннәр безнең рульдә еш утыргалый, шулай машина йөртү таныклыгы булмаган машина йөртүчеләр дә чираклары булгалый. Исерек килеш рульгә утырган өчен безнең ел ярымнан 2 елга кадәр йөртү таныклыгыннан мәхрүм ителү җәзасы каралган һәм шулай 30 мең күләмендә штраф. Машина үзе штраф стоянкага Нурлат шәһәренә озатыла эвакуатор белән. Кабат леккән очракта безнең инде уголовное дело диябез инде, уголовный кодекс тарафыннан 264 статья буенча уголовный эш кузгатыла. Рәхмәт яусын, Рамис Расихович, әңгәмәгез өчен. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, безнең бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр исән-мин булыгыз.